Ижади Нурайне, Татар халык әкияте, Өч кыз. Борын заманда булган икән ди бер хатын, аны булган ди өч кызы. Бу гына кызларымны эстебетте тамаклары тук булсын дип көнне төне эшләгән ди. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матур. Ди бер битләре ай, бер битләре кояш буйсыннары, кырлагычтай сулы ди өч кыз. Бер атлы кияүгә чыгып берсе артыннан берсе китеп тә барганнар. Менә бер ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә әниләре авырып киткән. Кеше урманда дигән дусты бар икән, шуны төшеп әйткән. Дигән дустым барсына кызларыма әйтсәнә, хәлемне белергә, килсеннәрче дигән. Дигән шунда ук чыгып чапкан. Дигән барып тәрәзәгә кукканда, олы кыз ләһәннәр чистартып торадыр иде ди. Һай дип әйткән ди олы кыз. Бик барыр идем дә, анысы миңа шушы ләһәннәрне чистартып бетерәсем бар иде шул дигән ди. Дигән монар бик ачуланган әйткән. Алайса син шушы ләһәннән мәңгегә аерылма дигән. Дигән шулай дип әйтүе булган икән. Ике ләһән кызны ике яктан китереп тә кызнар. Олы кыз егылган да шунда ук гөберле бокага әверелгән.